Наил Вәлиуллин умартачылар нәселеннән. Сугыштан соңгы елларда эшли башлаган Чулпан умартачылыгында 15 еллап хезмәт куя. Карамагында 70 баш оя. Менә хәзер айтабыз без чәчәк балларын. Менә аны айтабыз хәрәндә тигәктән көн багыш. Оннан җыялар хәзер менә айтабыз да. Менә көн башныкы була. Унан бал тәмнерәк, файдалырак. Бал битендә җылына карап, касылны күбрәк була, инде касылны зирәк. Аны без сдавайтабыз складка. Хезмәттәше Марат Хәйбуллинның умартачылыкка килүенә 4 ел. Бал җитештерү серләренә биредә төшенгән. Хәзер үзе дә иптәшеннән күреп өендә умарта кортларын асрый. Менә хәзер самый сезон. Хәзер марталар менә жүкә чачалга туктады. Менә бал, жүкә балы хәзер самый менә айтабыз инде. Чәчәк, жүкә иң тәмле, иң полезный бал. Хәзер умартачылар шифалы балны аерта башлаган. Сезонга 2 мәртәбә бал алабыз диләр алар. Быел да уңыш мул булырга охшаган. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, Нурлатта шәхси ярдәмче, крестьян-фермер хуҗалыкларында, шәхси эшмәкәрләрдә, авыл хуҗалыгы берләшмәләрендә 7000-нән артык умарта оялары асрала. Узган елда алардан 1842 центнер бал җыелган.